Сәлем, қадірлі достар, хөрмәтле иҗат сөюче тамашачыларыбыз. Барыгызга да сәлем. Йолдызлык мизгелләре тапшыруы үз эшен башлый. Сез әзер икән? Алга, тарихка юл тотыйк. Тапшыруыбызның бүгенге геройы җыр остазы. Җырда нинди нотаны ничек алуын белә. Тавышны ничек итеп дөрес куюын өйрәтә. Һәм әйтергә кирәк, аның нәтиҗәләре, аның укучыларының нәтиҗәләре бик югары. Таныштырам дуслар, Яшел Үзән шәһәрендә туып, үсеп, иҗат итүче, күп санлы йолдызчыклар тәрбияләүче, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ольга Петровна Буранова. Ольга Петровна, исәнмесез? Здравствуйте. Һәм инде беренче сорау. Менә сез музыканы сөюче буларак, иҗатка мәхәббәт белдерүче шәхес буларак, иҗатка ничек килдегез? Ничек педагог булырга, җырчы булырга омтылдыңыз? Стал заниматься Шәхсән үзем мин вокал белән балачактан шөгыльләнә башладым. Ничек кенә сәер булып тоелмасын, башта мин безнең Яшел Үзән кораблар төзү техникумын тамамладым. Һәм менә техникумында укыган чакта бездә танылган Аэлита ансамбле бар иде. Аның җитәкчесе Гадель Абдуллин, ул мине үз төркеменә чакырды һәм анда мин узак җырладым. Пригласил любезно в свой вокальный коллектив. Төрле конкурсларда чыгышлар ясаганда, миңа сезгә җыр буенча укырга кирәк, сезгә җырларга кирәк дип әйтәләр иде. Вам надо учиться, девушка, вам надо. Һәм әлбәттә мин укырга кирдем Еш-Караладагы музыка көллиятенә. Не закончив училище, поступил в Көллиятне консерваторию. тамамламыйча консерваториягә кирдем, тамамладым, Казанда укыдым. Консерваторию имени нынче Хәзерге Җиһанов исемендәге консерваториядә, ә ул чакта Нәҗип Җиһанов исән иде, консерватория ректоры булып эшләде. Әйтергә кирәк, мин профессор Светлана Нәҗиповна Җиһановада укуымны да тамамладым, безнең татар композиторының кызында. Консерваторияны тамамлагач, бездә һөнәри ярминкәләр узалар иде, эш урыннарын сайлап була иде анда, һәм мин Ростов-на-Дону шәһәрен сайладым. Потом приехал сюда. Анда 9 ел эшләп, кире Яшел Үзәнгә әйләнеп кайттым. Монда яраткан бердән-бер улым Данил Буранов туды. Минем кичкенә йолдызым. Вот, который сейчас живет в Москве. Хәзер ул Мәскәүдә яши. Тамашачыларның исенә төшерәсем килә, ул главная сцена. Участник телешоу. Алтынчы голос телепроектлары катнашучысы. Узган августта Россиядә Новая волна конкурсында катнашты һәм мактаулы 4нче урынга лаек булды. Много обид и обломов доставало житье и бытье, но без всяких бескрасных дипломов занял место я в общем своем. Я не красавчик, что все с ума сходили, да и не сходят это даже веселей. Но девушки всегда во мне чего-то находили, не знаю, что на девушкам видней. Но девушки всегда во мне чего-то находили, не знаю, что на девушкам видней. Этим я поделился секретом. Первый раз в каждом зале и в этом. Я надеюсь, подружки, на вас. Я не красавчик, что все с ума сходили, да и не сходят это даже веселей. Но девушки всегда во мне чего-то находили, не знаю, что на девушкам видней. Я не красавчик, но девушки всегда во мне чего-то находили, не знаю, что на девушкам видней. И когда мы расстанемся с вами, вспоминая, как вечер хорош, я уйду, не стуча каблуками, а под плеск ваших легких ладош. Я не красавчик, что все с ума сходили, да и не сходят это даже веселей. Но девушки всегда во мне чего-то находили, не знаю, что на девушкам видней.
Я не красавчик, но девушки всегда во мне чего-то находили. Не знаю, что, но девушкам видней. И приехав сюда, мне уже не захотелось ехать. Яшел үзәнгә никуда кайтка, больше җибүтән в китәсем родной килмәде. город. Просто я в результате Туган шәһәремнән. Мин вокаль иҗатымны әлбәттә дәвам иттем. Монда да, Казанда да җырладым. Ну и потом каждый... Һәрбер җырчы белә, минемчә, билгеле бер яшькә җиткәч, җырлауны туктатырга кирәк икәнен. Кайберәүләр өлкән яшькә кадәр җырлыйлар, безнең Россия эстрадасында кебек. Вот. Я занялась естественным Мин образом. табигый рәвештә укытучы эшчәнлеге белән шөгыльләнә башладым. Параллельно, вернее, еще и была директором. Шул ук чакта сәнгать мәктәбе директоры булып та эшләдем. Горький исемендәге Мәдәният сараенда сәнгать җитәкчесе булдым. Һәм параллель рәвештә минем премьер җыр студиясе да эшләде. Не сказать, что очень Менә большая, хәзер ул но инде среднее бик зур дип количество детей. әйтмәс идем. Много. Шулай да күп балалар йөри һәм Все һәрберсе таланты, сәләтле. таланты. Каждый вечер у ворот жду, придет или придет, и не знаю никогда, может нет, а может да, но приходит каждый раз. Он в один и тот же час каждый раз садится рядом и с меня не сводит глаз. Все сильнее дня до дня опасений у меня, что один из нас влюблен. Может я, а может он, и сама не знаю я. Может просто мы друзья, ну а может и не просто, может он судьба моя. Каждый вечер жду его и боюсь я одного. Вдруг он спросит да и нет, вдруг он скажет дай ответ. Что сказать ему тогда? Может нет, а может да, только я боюсь не спросит он об этом никогда. Әлбәттә, Ольга Петровна, нәтиҗәләрегез югары. Һәм инде менә студия турында Ольга Петровна сөйләп үтте. Балалар да күп, ә менә аларны ничек кабул итәсез сез? Начиналось все с таких детей, Шундый балалардан башланып дети. Они тоже Хәзер алар да инде һич балалар түгел, алар җырчылар, достаточно именитые. үзара Одна да из моих танылган первых, җырчылар. Участниц тогда еще не была сформирована премьер-студия. Это Беренчеләрдән булып Эльмира которая Хәкимованы является әйтә солисткой, алам. Группы Дорогуда. Ул Дорогуда төркеме солисткасы. Дорогуда ул Она до сих пор кыйммәтле рәхәтлек дип тәрҗемә ителә. Ул хәзер дә җырлый. В этой же группе начинал Шул ук төркемдә үз иҗатын Владимир Шнитко башлады. Йолдызлыкның беренче лауреатларыннан, җиңүчеләрдән бу егет. Вот, он тоже в Москве. Ул да Мәскәүдә эшләде, җырлады, И укытучылык преподает, итте. кстати, и преподавал он. Закончив ГИТИСны ГИТИС, тамамлап, он ул остался шунда ук преподавать вокал в укытучысы ГИТИСе булып вокал. эшли Вот так башлады. вот затянуло Менә шулай его яшь сразу же с чактан ул педагог эше белән педагогической кызыксына башлады. What is life without a friend? It's a highway with no end. What's a child without a smile? Come and listen for the while. What is faith without belief? Or a maple with no leaves? A treasure island you can find. A great picture wave you blind.
satisfied. Doing on with things we do. Why are we standing in the rain? Can't you see it is all for you and me? What's a house without a roof and a good friend with no truth? What's a mother with no child or a father with no time? What is a priest who's tending lice? What's a garden with no eyes? What is a man without a view? Taking all which is untrue. Why are we never satisfied? Doing on with things we do. Why are we standing in this pain? Can't you see it is all for you and me? Look at all these lonely people. I still wonder where they go. Look at all these fancy people. They all seem to really know something we don't know. Әміне алар белән ничек шөгыльләнәсез сез? Ничек аерып аласыз? Менә сезнең студияга балалар килә. Сез һәрберсен аласызмы? Ну, ко мне приходят дети, конечно, как в любую нашу... Минем в яныма 4 балалар вокзальных киләләр. нашего дворца имени Горького. Һәрбер студияга кебек. Бездә 4 студия, Горький исемендәге үзәктә. Тик килүчеләр күп түгел. Чөнки шәһәр буенча мин бик таләпчән педагог дигән фикер йөри. Шуңа күрә иң кыюлары гына киләләрдер. Приходят, естественно, как и везде, я их прослушиваю. Киләләр, әлбәттә, гадәти рәвештә мин аларны тыңлыйм. Но Эләктереп алырлык сыйфатлары булса, мин аларны алам. потому что потом выясняется, что ну, в основном Нәтиҗәдә отсеиваются дети, барсы да потому калмый. что Чөнки слабый эш слух процессында ребенка. балаларның Не столько колагын из-за ача голоса, из-за ишетүе голоса практически ачыклана не да, отсеивается, алар а китәләр. отсеивается из-за слуха. Тавыш сәбәп түгел, ишетә белү сәбәп. Ну, вырастают дети из даже Табигый, с не очень, матур, так сказать, көчле от тавыш природы булмаса да, ну, хорошими данными, вот, но зато бала технически нык стабиль подкованный, җырчы в булып результате үсә ала. получается такой певец. Someone told me long ago, there is coming for the storm. I know it's been coming for some time.
Ольга Петровна, менә сездә солистлар да шөгыльләнә, ансамбльләр белән дә сез эшлисез. Кем белән эшләү җиңелрәк, кем белән авыррак? Ну, мне как солистки, вокалистки Миңа солист җырчы буларак, аерым солистлар белән эшләүе җиңелрәк. Чөнки мине моңа өйрәттеләр. Потому что меня этому обучали. Ә вокаль ансамбльләр белән эшләүе ул безнең иҗат үзәгендә шулай тиешле кебек. Нәрсә белән бәйле икәнен мин аңлыйм да шикелле. Хәзер бит тамашачы бик иркә һәм таләпчән. Аңа матур тавыштан башка сәхнәдә хәрәкәт тә кирәк. Ул да булса хәрәкәте дә матур булырга тиеш. Аерым җырчыга җырлау белән бию берләштерергә сәхнәдә авыррак. Солисту, вокалисту танцевать, двигаться. Ә менә ансамбль булганда, алардан рәсемнәр төзеп була. Тополя, в город мой влюбленные, на пути деревца, деревца зеленые, беспокойно весной вы шумите листвой, и не спится вам вместе со мной. Тополя, беспокойно весной вы шумите листвой. Тополя, и не спится вам вместе со мной. Тополя, солнцем коронованы, ждут дороги меня и тревоги новые. Далеко ухожу, в сердце вас уношу, как весенний волнующий шум. Тополя, далеко ухожу, в сердце вас уношу. Тополя, как весенний волнующий шум. Тополя, мы растем и старимся, но душою любя юными останемся. И как юность игру вы уроните на ресницы и плечи подруг. Тополя, и как в юности вдруг вы уроните пух. Тополя, на ресницы и плечи подруг. На ресницы и плечи подруг. На ресницы и плечи подруг. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ольга Петровна Бурановага мин гадәти сорауны бирәчәкмен. Созвездие йолдызлык белән бәйле иң якты мизгел ул нинди? Ольга Петровна, җавап бирегез шул сорауга. Вы знаете, созвездие это всегда. Беләсезме, всегда праздник, йолдызлык ул һәр какое-то чак, общество, һәр вакыт всегда бәйрәм. Перед такой, я не знаю, и у детей. Балаларда да, миндә дә күтәренке кәеф, нервлар әлбәттә, валидол, валерьянка һәм башкалар. Но
Нәрсә белән истә кала ул йолдызлык? Беренчедән, ел бәйрәм, икенчедән, бар кеше беләдер инде, бу конкурс фестиваль гына түгел. Бу хәрәкәт, бу җәйге кышкы иҗади ял. Минем солистларым да Кырымга да, Наратлыкка да бардылар. Әни буларак, әни өчен иң мөһиме минем улымны күреп алулары. Республика булышуы белән ГИТИСта укытып чыгарулары. Я не знаю, и просто распирает благодарность всех, кто Бик зур рәхмәтләр йолдызлыкта эшләүчеләргә, жюрига, кто осуществляет вот какую-то бюрократическую работу. Эчке эшләрне алып баручыларга. Чөнки шундый зур хәрәкәтне күтәрү ул бит җиңел түгел. И продолжать существовать 20 лет в таком 20 ел дәвамында бер туктаусыз эшләү өчен хочу выразить фестивальнең генераль продюсерына Дмитрий Тумановка рәхмәтләремне белдерәсем килә. Sierra morena cielito lindo vienen bailando. Un par de hoyos negros cielito lindo de contrabando. De la sierra morena cielito lindo vienen bailando. Un par de hoyos negros cielito lindo de contrabando. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra cielito lindo dos corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran cielito lindo dos corazones. De tu casa de mi cielito lindo no hay más que un paso. Ahora que estamos solos, cielito lindo, deme un abrazo. De tu casa de mi cielito lindo no hay más que un paso. Ahora que estamos solos, cielito lindo, deme un abrazo. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra cielito lindo dos corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra cielito lindo dos corazones. Дорогие зрители, Кадерле тамашачылар, кадерле созвездие йолдызлык катнашучылары, меңләгән катнашучылары, дорогие педагоги, әти-әниләр, педагоглар, вы просто, наверное, йолдызлык хәрәкәтенә ия булып, сез үзегезнең ни кадәр бәхетле булганыгызны бәлки аңламыйсыздыр. фестивальное движение. Мин сезне бу бәхет белән чын күңелдән котлыйм. Я просто вас с этим поздравляю. Безнең җиңел булмаган вакытта сәламәтлек телим. Бу авыр вакытта да йолдызлык үз эшен дәвам итә бит. И желаю всем крепкого здоровья, я уже сказала. Нык сәламәтлек телим дип әйттем инде мин, һәм үсеш телим, үсәргә һәм үсәргә. Ребенок Бала үзе өчен вокал юнәлешен әле сайламаган да булса, ләкин сәләте бар икән, вокал белән шөгыльләнергә йөри башлагыз. Бу шул кадәр кызыклы, авыр, ләкин бик кызык. Мин үземнең вокал студиясенә дә чакырам сезне. Без Яшел Үзәндә, Горький исемендәге сарайда урнашабыз. Бүтән студияләргә дә йөрегез. Килегез, шөгыльләнегез, үсеш алыгыз. Тагын әйтәсем килә, минем баламның хәзер инде йолдыз, кечкенә йолдыз булуы, әлегә генә кечкенә дип өметләнәм. Минем аркада гына түгел. благодаря мне, так сказать, стал, Ул бик күп вакыт эчендә үз өстендә үзе эшләде. пока, надеюсь. Он еще Әгәр очень җырчы много булам дип занимался кыялланасыз собственным. икән, Если кто-то өйдә бредит, мөстәкыйль рәвештә эшләргә кирәк. заниматься дома Педагог белән самостоятельно, шөгыльләнгәннән помимо тыш. педагога. И тогда Шул очракта будет какой-то ыргылык, кискен үсеш һичшиксез булачак һәм бала алга барачак. It broke all day when the man told the way I was waiting. I crossed the street to her house and she opened the door.
Take